Türkiye башкасы Анкарада 13 сағат. Исәмсез мақтарам таңшар бүгін 2026 елның 13 апрель дүшәмбе көн. Сіз турыдан тур эфирдә Türkiye авазы радиосының татар телендәге тапшырын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска толкынның 17615 килогерц сышлыгыннан Түрксат 3А һәм Түрксат 4А яшьнәре белән 3 тапкыр w.trtdinna.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinna кушымтасыннан Voice of Turkey вот из радио каналыннан тапшыла. Тапшыбызның бүгенге чаралышында соңгы хәбәрләрдән соң театр яктылыкка нурга илде программасы белән фәннәр докторы Юсуф Алтынышык әзерләгән Ногайча насихатлар язмасын тәкъдим итәрбез. Türkiye авазы толкыннарында соңгы хәбәрләр. Иран АКШны Исламабадта яклар килешүгә якынлашканда сөйләшүләрне саботажлауда гаепләде. Пасаракчы Тәһран сугышны токтату өчен Вашингтон белән яхшы ният белән элемтә урнаштыруын әйтте. Сөйләшүне алып баручылар АКШның максималист тарафлары даими үзгәреп торучы шартлар һәм камалыш белән очрашканчы Исламабадта килешүгә ирешү өчен берничә сантиметр гына ераклыкта булуларын белдерделәр. Аракчы шулай ук яхшы ниятка яхшылык белән җавап биреләчәк, дошманлыкны тудырачак дип өстәде. Wall Street Journal хәбәр иткәнчә, тынычлык сөйләшүләре уңышсыз төгәлләнгәннән соң АКШ Иранга каршы яңа хәрби һөҗүмнәр турында уйлый башлады. Ил башы Трамп һәм киңәшчеләре шешелмәүчәнлекне хәл итү өчен Ормуз бугазына карата камалыш белән бергә шекләнгән һөҗүм вариантларын бәхәсләшә. Трамп киренкелек арткан чакта Иранның энергетика һәм су аскырмасын нишан итеп алыначагын әйтте һәм барлык вариантларның да өстәлдә булуын белдерде. Газа хөкүмәтенә бәйле медиа офисы җиткергәнчә, төбәкнең көненә якынча 450 тонна онга ихтияҗы бар, ләкин хәзерге вакытта бары тик 200 тонна тирәсендә генә он бар. Офис Израильне он белән тәэмин итүне шикләп, планлаштырылган ач калдыру сәясәтен көчәйтүдә гаепләде. Утны туктату кысаларында киренә 600 ярдәм йөк машинасына рөхсәт ителүенә карамастан, Газага кертелгән ярдәмнең сугышка кадәрге күләмнең нибары 38% гына булуын белдерде. Моннан тыш, күп кенә гуманитар ярдәм оешмалары төбәккә икмәк һәм он китерүне киметкән яки туктаткан. Виктор Орбан 16 ел хакимияттә булганнан соң Маҗарстан, Венгрия парламент сайлауында җиңелүен тарады. Петер Magyar ал нәтиҗәләрдә партиясе Тиссаның хакимияттәге Фидестан ачыктан-ачык алга киткәннән соң Орбанның үзенә шалтыратып тәбрик итүен әйтте. Бюллетеннәрнең яртысыннан артыгы саналганнан соң Magyar партиясе 52%-тан артык тавыш җыйган, Фидес якынча 39% тавышта калган. Орбан оппозиция сафларыннан илгә хезмәт итүен дәвам итәчәген белдерде. Төркиянең туризм үзәге Анталия 17-19 апрель көннәр аралыгында 5-нче Анталия дипломатия форумын кабул итәчәк. Иртәгәне проектлау билгесезлекне идарә итү темасы белән оештырылачак форумда глобаль тотырсызлык һәм дипломатияның киләчәге тикшереләчәк. 150-дән күбрәк илдән вәкилнең килүе көтелгән чарада 20-дән артык дәүләт башлыгы һәм 50-дән күбрәк тышкы эшләр министры катнашачак. Форумда барлыгы 460-тан артык югары дәрәҗәдәге катнашучы һәм якынча 5000 кунак катнашыр дип көтелә. Судан өчен кытлык кисәтүләре арта. Алдынгы гуманитар ярдәм оешмаларының яңа хисабына караганда, Суданда миллионлаган кеше киренә бер генә тапкыр туклана. Илдә азык-төлек кризисы көннән-көн тирәнәя бара.
Судан армиясы белән оператив ярдәм көчләре арасындагы сугыш илдә икенчелекне юкка чыгарды. Миллионлаган кешене йортсыз итте һәм дөньяның иң начар гуманитар гарәттән тыш хәлләренең берсенә китерде. Хисапка караганда, Төньяк Дарфур һәм Көньяк Кордофанны да кертеп, сугышта иң күп зыян күргән төбәкләрдә гаиләләр көннәр буе ашамыйча тора. Исән калу өчен агач яфракларын һәм хайван азыгын ашарга мәҗбүр кала. Гуманитар ярдәм оешмалары кризисның бәрелешкә генә бәйле булмавын, шул ук вакытта фермер хуҗалыкларының һәм базарларының белә торып җимерелүе белән дә тирәнәюен белдерә. Бу исә ачлыкның сугышта корал буларак кулланыла алуы бурычын тудыра, бурычын арттыра. Судан халкының якынча 3/2 өлешен тәшкил итүче 28 миллионнан артык кеше хәзерге вакытта җитди азык-төлек кытлыгы кичерә. Арта барган дәлилләр булса да, Судан хөкүмәте ачлык барлыгын кире кага. Көндәш көчләр үз контрольләре астындагы төбәкләрдәге шартлар өчен җаваплы икәннәрен кабул итми. Кризис иң күп хатын-кызлар һәм балаларга тәэсир итә. Хатын-кызлар азык-төлеккә яки суга ирешергә тырышканда көч куллану куркыныч белән шаша. Шул вакытта финанслау кыскартулары, гуманитар ярдәм эшчәнлекләрен шикли һәм уртак ашкыналар арта барган ихтиҗны канәгатьләндерү өчен кыйнлыклар кичерә. Бу исә ярдәм тырышлыкларының тукталуына китерә. Русия Украина арасында отны туктату тамамланды. Шимбә көнне отны туктату башлануының беренче сәгатьләрендә үк 1000-нан артык дрон һәм артиллерия һөҗүме булуы турында хәбәрләр килде. Русия Саклау министрлыгы якшәмбе төнендә Украина тарафыннан топлам 1971 отны туктату бозу очрагыны теркәлүен дәгъва итте. Украина гомум штаб рәислеге исә отны туктату башланганнан якшәмбе кичке сәгать 22-гә хәтле 7696 бозу очрагының теркәлүен хәбәр итте. Бу саннар арасында 1355 артиллерия һөҗүме, 115 һөҗүм операциясе һәм 6226 камикадзе дроны һөҗүме белдерелде. Мөхтәрәм тамашачы, Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Театр яктылыкка, нурга илтә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, бу атнада без үз язмышын ныклыгы белән яңадан язган илһамландыручы сәнгатьченең дөньясында кунак булабыз. Киртәләргә бирешмәгән һәм хыяллары өчен ахырына кадәр көрәшкән шәхес турында сөйләшербез. Ул Базар Аманов. Аның хикәясе башта беркемдә күрмәгән асылташның сабыр гына ачылып нур чәчә башлавы турында. Син актер була алмыйсың дигәннәргә каршы килеп, Базар Аманов үзенең нык ихтыяры белән сәхнәдә күренекле урынга күтәрелә. Бүген без аның белән танышырбыз. Базар Аманов 1908 елның майында хәзерге Төркмәнстанның Тәҗән өлкәсенең Бабадайхан авылында туган. Гади фермер гаиләсенең улы Базар тормышының кырыс чынбарлыгы белән балачактан ук очраша. Ул яшьли ятим кала һәм балачагын балалар йорты диварларында үткәрә. Авылында эшләгәндә йөрәгендәге бөек чакыруны, театрга мәхәббәтен тапкач, аның тормышы бөтенләй үзгәрә. 1926 елда ул яңа гына оешкан Төркмән театр студиясының ишеген шакый. Шулай да авылдан килгән бу егеткә укырга керү җиңел булмаячак. Студия директоры Базарда бернинди талантта күрми һәм аны игътибарсыз калдыра дияргә була. Ләкин Базар бирешми. Үзен раслау өчен ул зур үҗәтлек белән классик төркмән шагыйрьләренең әсәрләрен яттан өйрәнә башлый. Җанына һәр сүзне, һәр юлны уеп язган бу тавыш-тынсыз сугыш ниһаять үз җимешен бирә. Сабырлык һәм ныклык ярдәмендә Аманов бу ишекне ача. Беренче репетиция
репетициялар һәм кызыклы чыгышлар аны тиз арада җәлеп итә. Театрның һәр ягын өйрәнергә теләгән артист Молла Непес театрындагы режиссерлар төркеменә дә кушыла. Ул кыю рәвештә театр сәхнәсе артына, режиссерлар һәм язучылар дөньясына кереп китә. Ул оста артистлар белән текстларның рухы турында кайнар бәхәсләр алып бара. Аның үз эшенә булган бу тирән мәхәббәте тиздән җимеш бирә. Базар Аманов театр җәмгыятендә торган саен таныла бара. Базар Аманов театрда эшләгән елларында дистәләгән төрле образлар тудыра. Бу озын сәяхәтнең иң символик тукталышы Николай Гогольның үлемсез комедиясе «Ревизор». 20 елга якын сәхнәдә үсеш алган Аманов карьерасын сәүдәгәр Абдуллин роленнән башлый, ләкин таланты ахыр чиктә төп геройның хезмәтчесе Осип роленә күтәрә. Аманов Уильям Шекспир дөньясында шулай ук осталыгын күрсәтә. Ул Отелло трагедиясендәге Ягоның катлаулы ролен акыллы һәм оста итеп сүрәтли. Сәхнәдә персонажның тирән психологик анализын ясаган оста буларак күренә. Тамашачылар аны караганда драматургның даһичә язган яшерен эчтәлеген юллар арасыннан диярлек укый. Ул әверелү сәнгатен тулысынча үзләштергән күп кырлы артист. Аманов һәр персонажны каһарман рольләреннән алып комедиягә кадәр уңышлы гәүдәләндерә. Ул флот җимерелүендә Гайдайга, көннәр һәм төннәрдә Сабуровка әйләнә. Ләкин артист комедия рольләрендә бөтенләй башка энергия күрсәтә. Любовь Яровада Швандия образын җанландыра, ә хирург Платон пьесасында Бересның сокландыргыч образын тудыра. Аның репертуарында төрекмән драматургларның әсәрләре дә зур урын алып тора. Кеймир көрдәге Надир Шах, Көтүче улындагы Нәпес һәм Җиһандагы Сукыр шагыйрь Вепаның аның кагылуы аша җанлана. Һәр рольдә ул персонажның сөйләм үрнәкләренең иң төп үзенчәлеген ачыклау һәм айырып алу сәләтен күрсәтә. Әлбәттә, бу осталык аңа бер көн эчендә килми. Бу сәхнәдә күп еллык хезмәт һәм көндәлек тырышлык нәтиҗәсе. Бигрәк тә Мәскәү гастрольләре һәм андагы сәнгать әһелләренең киңәшләре аңа реалистик образлар тудырырга ярдәм итә. Драма язу турындагы белемнәрен кулланып, актер Аманов үзе сүрәтләгән һәр рольнең асылына тирәнтен төшенә һәм персонажның хикәядәге урынын төгәл билгели. Базар Амановның үсеше сәхнәдәге биеклеге белән генә шикләнми. Ул шулай ук вакыт узу белән көчле язу стиле һәм үткен режиссерлык осталыгын үстерә. Үзенең язучылык юлын күрше республикаларның әсәрләрен төрек теленә тәрҗемә итүдән башлый. Бу процесс аңа драматургия кануннарын тирәнтен аңларга мөмкинлек бирә. Озак та үтми төрле темаларга якынча 15 пьеса язган Аманов 1938 елда төрекмән мәдәниятенең иң кыйммәтле хәзинәләреннән берсенә кагыла. Мәшһүр дастан нигезендә ул Зөһрә һәм Таһир музыкаль драмасын яза. Бу әсәр халык сәнгате белән үрелгән зур мәдәни вакыйга була. Аманов соңрак ул көннәрне бу пьеса халыкны театрга, театрны халыкка якынайтты дип искә ала. 1940 елда язучы Бурунов белән берлектә халык герое турында Кеймир көр, Сукыр кеше пьесасын яза. Аманов шулай ук бу пьесаның сәхнәләштерүенә дә режиссерлык итә. 1942 елда ул төрекмән халкының иң яраткан шагыйренә нигезләнеп Кеминә пьесасын иҗат итә. Бу юлы Аманов язучы буларак та режиссер урындыгында да утырып әсәргә җан өрә. Драма язудан алган көче аның актерлык осталыгына тәргиш бирә. Сәхнә тәҗрибәсе язу осталыгына ярдәм итә. Аманов үзенең язучы, режиссер һәм актер буларак уникаль тәҗрибәсен берләштереп персонажларның хикәядәге урынын җентекләп билгели. Базар Аманов үзенең сәхнә осталыгын кинематографиягә дә алып килә. Ул зур экранда җан өргән персонажлары белән халыкның мәхәббәтен яулый. Аңа республиканың халык артисты исеме бирелә һәм күкрәгенә Ленин ордены белән мактау билгесе балкый. 1983 елда Төркмәнстан дәүләт балалар китапханәсенә Базар Аманов исеме бирелә. Карьерасының башында ук кире кагылган оста сәнгатьче күп санлы персонажларга җан өрә, 15 пьеса яза һәм башка бик күп спектакльләрне сәхнәгә куя. Мөхтәрәм тыңлаучылар, бу тапшыруда без тырыш хезмәтнең нәтиҗәле булуына иң ачык дәлилне күрдек. Киләсе чыгарылышта кабат Базар Аманов кебек үрнәк шәхесләрнең илһамландыручы тәҗрибәләре турында сөйләрбез.
театр яктылыкка, нурга илтә. Nogayça nasihatler. Hörmetli tınlawçylarymız, buyuma yazlık oylavları baresinde söz bardıramız. Yazlıktın bizge aytkanı neşe hakikatlar bolgan. Evvel Kuday barlığına, tagı küşü kuvatına, yazlık üykön misal bolgan. Başka yaktan karansa, ölüp ketken mahluklardı, bir yazlıkta kaytadan tiriltüğü Allah'tın, bizdi tağı ölgen son, kaytadan tiriltiyegine, gözümüz ben körgönümüz, alamat körüm bolgan. Yazlıktın esiginden aşılgan manelermen köp hakikatka barılgan. Sosunlardan bir kesegi nav aytılgan mane bolgan. Eş imkanı barmeken, ölgen, kurugan yerdi kayta tirilte berip, berisine yan bergen, milyonlagan mahluktu, hatta her bir tayfası insanlardan sanavından katın katın köp bolgan, ösümlük em yanvarlardı, her senede yanıdan berisini tiriltip yerli yerine salgan, küşü sonsuz bir Allah, ölüp ketken insanlardı, kaytadan tiriltmesin. Er yazlıkta kayta kayta küşünün derecesin körsötkeni kasında bir yaktan em tiriltgeni beri sosu mahluklar karısık bolgan halde eş bir evini eş mutbayı bir evinden ayırıp yanıdan yaratkan küşlü bilimli Allah ölgen son bizlerde em kaytip kayta tiriltmesin. Mine sosu yazlık ban, özünün er bir zattı, kaysı derecelerde bilgenini, körgönünü, eslilerge körsötken, köp küşlü, maramatlı, savlay isi hikmetli, yaratuşu hak Allah, ölgen son bizlerde hem tiritbese bolar mı? Tiriltilgen mahluklarga nav yaktan em karasak, so mahluklarda kudayımız kaç kep binen tiriltedi. Birinci bir kebi terekler em ösümlüktün, em bazı yanvarlardın özlörünü tuğradan, yanıdan tiriltedi. Kurup ölgön törekler, em ösümlükler, ölünler kaytadan tiriledi. Ölgönlerge usagan yanvarlardın bazısı hem besatayı eş bir zat aşamadan turadı.
Kudayımız Hak Allah so yanvarlarga yanıdan kudretimen yan beredi. İkinci bir tiriltü yapraklarda boladı. Kurup tüsken yapraklar burungu yıl kaydayıp olsa aynı sosunlarga usap yanıdan tiriledi. Er yazlıkta çıkarılgan yapraklar ötken yıldın yaprakları bolmay yanıdan yaratıladı. Bir yaktan bürtüklördün bärisinin maddesi birbirevine okşaydı. Her birevi barabar karısık bolgan halde eş birevi mıtılmay, bir yaktan karıspay, tezok, az bir vakitta dünyadın er yagında yengilşe, intizamman, bir ölçömmön, tiriltiledi. Endi sosu manelerde barabarşa eslesek, munşa isti er yazdık yasagan bir kudayga kaysı is avur kelsin. Nav kudrette bir Allah köklörde yerlerde kaytadan bir taga kaytip yengil yaratmasın. Ene sosu manelerdi ullu kitap Kur'an'da Kudayımız Rab Allah bekköp ayette aytkan. Manesimen aytılsa bir ayet de bolgan. Allah'tın rahmetimen etken islerine karanız. Ölgön son yer betini kaytıp tiriltedi. Ölgönlördü tiriltkeni ene sütübüne bolgan. Onun erzatka küşü yetken. Mine sosu yazlık bağın Rabbimizden barlığını, tağı, bilü, küşünü, tiriltgenlerine karab, arı etip anlayımız. Bizlerdi kaytadan tiriltip, özü kasına, aliyagına, yürekten eşek etmeyi inanamız. Sağlıkman kalınız. Nogayça nasihatler. Muhtaram tamaşar, Türkiye Ovazı Radyosu'nun Tatar tilindeki topşuları şuşun bilen ahırını okunuştu. Topşularımızda yerşen, internet hem kısa telefonlarının TRT dinle koşumtası oşa tıgınılasız. Bizim programma her gün Türkiye hem Qozan vaqti bilan kunduzgi saat 1'de 16 metrli qisqa dolqinning 17615 kilo-kesishligidan Turksat 3A hem Turksat 4A yarışını bilan 3w.trtdinna.com internet adresi oşa Vot is radio kanalından topşula. Yorta saatlik topşularımızdan qabatlawın Türkiye hem Qozan vaqti bilan saat kechki 8:40 42 derece kun çağış yönelişindeki Turksat 3A hem Turksat 4A yarışları bilan 3w.trtdinna.com internet adresi oşa hem kısa telefonlarının TRT Dinna koşumtası oşa. Vot West Radio kanalından tıgınılasız.
Тошуларыбыз турында уй фикерләрегез һәм киңәш тәкъдимнәрегезне көтеп калабыз. Мөхтәрәм тыңлаучылар, безнең адрес латин хәрефләре белән ПК 33, Яне Шәһир, Анкара, Төркия. Почта индексы 06443. Электроник почта адресыбыз tatar@trt.net.tr. Әлегә без сезнең белән саулашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.